Мөхәммәд Мәгдиев. Таңы ерак төндә. Алар алдан сөйләшкән буенча нәкъ күрсәтелгән сәгатькә килеп җиттеләр. Кояш мишә буендагы тәбәнәк тал куаклары арасына кереп бара иде. Җәйге җылы кич кояшның кызыл нурларын йотып бер мәлгә тынып калган. Әйләнә тирәгә тал исе, ләм исе таралган. Кечкенә өйрмә булып анда-санда шәрки уйнап ала, су уртасында балык шупылдаганы ишетелеп куя иде. Кызган моторлар, бензин, резина исе болын һавасын бераз бусса да, күп тә үтми табигать җиңде. Яшел корпуслы газикның да исе таралып бетте. Шәһәрдән килгән зәңгәр Волгада аксыл яшел тал куаклары арасында зур, мәһабәт җир чәчәгедәй күренә иде. Артык ыгы-зыгы килмичә генә эшкә керештеләр. Фәйзи шәһәрдәге зур гастроном директоры Волганың багажнигыннан кәгазь тартмалар чыгарды. Аларны сүтә башлады. Ислам белән Фатих газик эченнән палатка чыгардылар. Балта, шиләк, бәйләме белән утын, җыелма урындыклар бушаттылар. «Кыры закон», диде Фәйзи кәгазь тартмаларны урнаштыргалап. «Миннән рөхсәт юк. Сез район кешеләре, бәлки балыкка килгән булып, төтен чыкканчы төшерәсездер. Ләкин минем белән юк. Беләм мин сезне, начальникларны». «Монда район начальнигы дигәнең бер Фатих инде, кыланса шул кылана торгандыр», диде Ислам палатка козыкларын аралап яткан көйгә. «Ә миндә рядовой совхоз директорыннан атнасына бер йотым тереклек суын күпсенүең кызганыч. Кем әйтмешли, бу сыйфат сине һич тә бизәми, гастроном директоры». «Алайса безнең фикер каршылыклары байтак әле», дип кушылды Фатих. «Сезнең белән телефоннан сөйләшкәндә мин булайрак күз алдына китергән идем. Мин элеватор директоры буларак икмәк ягын карарга тиеш дип уйладым. Менә, пожалуйста, 2 бөтен Орловский ипи белән 2 батон алып килдем. Ислам совхоз директор буларак ит, сөт, йомырка, яшелчә алып килергә тиеш иде минемчә. Ә гастроном хуҗасыннан билгеле инде, бер ящик сыра, бурын башына берәр шешә юнләй бер Старкамы, юбилейныймы, анысы синең эш». Фәйзи шаярмы икән? Ящик өстенә ашарга әзерләгәндә берәүне дә якын китермәде. Үзе турады, үзе бүлде, әмма палатка корылып ут өстендә чәйнек кайный башласа да, юнле әйбер күренмәде. Ислам тамак кыргалап әллә ничә тапкыр газиге ягына борылгалап карады, әмма Фәйзи каты торды. «Эшмәгән әйберме ул?» диде. «Менә шуны эчә башласак, я төнне күрми калабыз, я юнле сүз булмаячак, я балык тота алмаячакбыз. Безгә ничә яшь хәзер? 45-әр, 46-шар. Аһа, димәк бик кысып әйткәндә дә 15-әр еллык стаж бар бу өлкәдә. Җитте. Азындык, егетләр, азындык. Шабатадан чыгып күтәрелдек тә, хәзер кыланырга яратабыз. Соң бит ризыгы бик затлы». Монысын Фатих әйтеп карады. Ящик өстендә ризык чыннан да патша өстәлендәгечә иде. Фәйзи озын пәкесе белән бер-бер артлы 3 тавыкны бутарлап тоз сипкәләде. Ысланган балык, яшь кыяр, йомыркалар, банка белән тузлы помидор, яңа редис, кыяклы суган, крән, нарзан сулары. «Эчмичә ашарга өйрәнергә кирәк. Тишек борыннар», диде Фәйзи тауык итенә крән сөртеп. Ирләр 45-тә кызык була. Бу чорда дөньяны үз кулында тотасы, бийтәсе, кнопкаларга басасы, эшне әйләндереп кенә куясы, булдырасы, шөһрәт казанасы, кырыс һәм миһербанлы буласы килә. Шәп итеп эшләп, шәп итеп күңел ачасы килә. Күпләр шулай эшлиләр дә. Әмма 45-тән соң бәни әдәмне табигать эштән кыйный, какшата башлый. Шәш кыйыла, баш түбәсе ялтырый. Син инде нигә ләким булмыйсың. Баш түбәң ялтыраса, бер генә хатын-кыз алдында да син үзеңә игътибар яулап ала алмыйсың. Инде берәм-берәм тешләр сынып чыга, баштарак моны әйтмисең, әмма яңакта хыянәтчил төстә чыкырлар, җыерчыклар барлыкка килә. Инде теге ризык, бу ризык килешми. Берәүләргә ак ярамый, икенчеләргә кызыл. Берәүләр боржомисыз, икенчеләр кефирсыз яши алмый.
минем бавырда бит, минем таш бар бит, минем давление бит дип сөйләнүләр әнә шул 45-тән соң башлана. Ихтимал Миша буена балыкка килгәч, 3 дусның, 3 авылдашының да инде кайсында таш, кайсында холецистит, кайсында Боткин авыруы, әллә ниткән шуртымнар бардыр. Әнә бит, берсе крәнне үзеннән читкә этеп куйды, икенчесе йомыркадан баш тартты. Бу инде зрәгә генә түгел. Төнгә кармак салдылар. Исәп җәен тоту иде. Элеватор директоры инкубатордан бронлый алмыйча томаланган берничә чеби алып килгән иде. Имеш, җәен шуңа әйбәтлегә. Караңгы төште. Яр буена урнаштылар. Фәйзи икенче кат чәй куеп җибәрде, ушакны рәтләде. Төнге шикерткәләр, бытбылдыклар концерты башланды. Бираздан яр буена Фәйзи дә килеп урнашты, сүзсез тын гына байтак утырдылар. Нәрсәдер сөйлисе, нәрсәнедер хәтерлисе иде. Әмма берәү дә сүз башламады. Бу вакытта күктә ярты ай, йыртык, зәгыйф болыт кисәкләре, елга өсте, шикерткәләр тавышы һәм шулар янында һәрберсе аерым 3 шәхес бар иде. Тагын кайдадыр тартай кычкыра икән. Тар. Туктале. Мондый төн бер мәртәбә булган иде түгелме соң? Нәкъ шундый җылы төн, нәкъ шундый шикерткәләр концерты. Әллә бу беренче мәртәбәме? Әдәм баласының күңеле еш кына шулай адаша бит. Бу халәт синдә кайчандыр булган кебек тоела. Алданасың. Юк, булмаган. Беренче тапкыр бу дисең. Әмма мондый төнне күргән бар. Әйе, нәкъ шулай ишәү. Фәйзи, Ислам, Фатих. Ләкин бик еракта калган ул төн. Ул төн әллә ничек кенә шунда биткесез озын иде. Ахырсы ул төннең таңы атмады. Кайчан булды соң әле ул? Ул җәй матур иде. Табигать җылы, яңгырлы көннәрдән бүртенеп утыра иде. Аларны 6-нчы классны тәмамлаган малайларны колхоз сыерларын көтәргә куштылар. Авылдан ат арбасына чиләк белән тары ашы салып, аларны Җәләли агай ашатып китә иде. Көненә 3 литр аш, 3 мәртәбә 1 литрдан. Кигәүен вакытында сыер көтү кыен нәрсә. Сыерлар урманнан кырга каша, алар артыннан яшь ахмак бузаулар иярә. Ул кичне сыер савучы кызлар да вакытында килде. Кичке сөтне флягларга тутырып, авылга да вакытында озаттылар. Әмма аш килмәде. Җәләлинең авылда кызмаша йөргәнен, трактористларга да төшке ашны бик соң илткәнен әйттеләр. Кызлар китте, утарга малларны япкач, 3 малай ушак янына утырдылар. Дөньяга яфрак исе, кырлык үләненең җылы, парлы исе таралган иде. Кайдадыр кыр килеп урман тавыгы кирелдәде. Кичке саргылт күктә тилгән ышып йөрде. Якындагы агач башында пипи дип аның баласы кычкырды. Әллә анысы тилгән түгелме? Кайсыдыр агач башыннан тагын бер кыш üzülеп әнисен чакырды. Билдерек дип үзәк-үзгеч итеп ялварды. Ишне бурып, күз алларын караңгылатып тамак ачты. Кузгалак, акбаш ашадылар. Фәйзи бик юкә башына менеп, авыл ягын күзәтеп төште. Җәләли агай күренмәде. Бираздан тамак ачканы онытылганда итте. Тамак ачу билгеле бер вакыттан соң сусата башлый. Землянкага кирип, чиләктәге куе суын эчтеләр. Инде сыерлар яткан, шибен ширкине пышылдап куалар, йокларга әзерләнәләр иде. Шул чакта сүзне кем башлады икән соң әле? Фәйзи үземе? Үзедер. Тамак ачкач, аның ашау турында тәмләп сөйли торган гадәте бар иде бугай. Сугыш башланасы елны кышын ук Фәйзинең әтисе Марый ягына күчеп киткән иде. Фәйзинең әнисе үлгән, әтисе күнитек, ботинка төзәтү буенча оста, патша вакытында итекче булып армияда хезмәт иткән. Колхоз идарәсеннән рөхсәт алып, өй тәрәзәләрен кадаклап, малайны яртып, һөнәргә чыгып киткән иде. 2 ел буе алардан хәбәр хәтер булмады. Бары тик 43-нче елның май башында гына алар корал төягән сандыкларын бәләкәй арбага салып, Марый якларыннан авылга кайтып төштеләр. Оста кул гамәли карт
күрше күлән белән артык сүз куертып тормады. Илдә чыпчык үлми диде. Рәхәт булса да торган җир сагындыра туган ил дигәнне беләсезме? Үзе колхозга шорник булып урнашты, орлык бәрәңгесе юнәтеп бакча утыртты. Фәйзинең малай вакытта аның исеме Фәйз иде. Укуы өзелмәгән икән. Анысы 6-нчыга керде. Фәйз мари телен өйрәнгән. Урамга чыкса, малайлар җыелышып аннан марыйча санаталар иде. Тегесе ялындырмый, икыт-кукыт дип санап китә. Карт белән малай мари ягында мохтаҗлык күрмәгәннәр икән. Туган нигезгә кайтып урнашып, ашлык дигән үги ана белән очрашкач, Фәйз еш кына мари якларындагы ипине, тәбикмәкне, яшел суган турап майда булгатып пешергән табак тулы бәрәңгене, шыландагы ашыган мүк җиләген, кышка тузланган кисмәк ак гөмбәне, ышырмага элгән йорт колбасаларын искә алып сөйли торган булды. Малай ахрысы бераз арттыра иде, әмма аңай бер әйтүче булмады. Кишен бәрәңге яки кышыткан шулпасы ашап урамга чыгып утырган малайларга йорт колбасасы, мүк җиләге дигән сүзләрнең нәрсә икәнен белмәсәләр дә, тыңлавы рәхәт иде. Юкә башыннан төшкәч Фәйз ушак янына килеп утырды. Булай гына ушакның көлен булгатты һәм сүз башлады. Менә ичмасам, без Марида вакытта дип сөйләп китте ул. Мары якларында йөргәнен сөйли башлаганда, аның күзләре нурланып китә иде. Безнең шулай иде. Иртән торышыңа хуҗа хатын бәрәңге күзикмәге пешергән була. Майы тәлинкә түбәләмәсеннән. Бәрәңгене арчып пешерә. Тие, шуны күзикмәккә җәя дә, урталай бүкләп, табага салып, майда шыжылдата. Син йокыдан торышка 3 аяк тулы бәрәңге күзикмәге. Фатих белән Ислам аның каршына утырганнар иде. Ушак көленә карап, Фәйзне тыңладылар. Фәйз исә дәртләнеп китте, кызды. Көндезгә мин мәктәптән кайтышка әтигә заказ күп килә. Акчасы күп. Мин кайтышка мари хатыны 5-6 күкәй пешергән була. Алардагы күкәйме? Безнең тавыклар шыпшык күкәй сала икән ул. Шуннан малай шуны ипи белән, туз белән ашап җибәрәсең дә, ишек катындагы кисмәктән бер чүмеч мүк җиләге суын тындырасың. Аны эчеп җибәрәсең, малай. Бунларга җигерә. Фатих белән Ислам дәшмиләр. Түбән карап тыңлыйлар. Бираздан карт юкә башына Фатих менеп китә. Әмма авыл юлы күренми инде. Караңгы төшеп килә. Тилгән баласы да кышкырмый, урман тавыгы да күрелдәмей. Куе шык төшә, борынны әллә ниткән бөтнек исе кытыклый. Карт юкә яныннан ушак кырына Фатих килеп утыра. Берәр сыерны тартып карыйк, ди Ислам, түбән караган килеш. Бу Җәләли безне үтерә бит бүген. Миңлехаятның арт бакчасында пишән чабып йөргән дигәннәр иде. Шул сыйлаган инде аны, диде Фатих, өметсезләнеп. Аның сыерларында әлерәк кенә саудылар. Безгә 2-3 йотым сөт кирәк, диде Ислам. Ашка катабыз бит таң атканчы. Өт син аны. Ислам яман сүгенде. Ярармы соң ул колхоз сыерын сау, дип сүзгә катнашты Фәйз. Сөтне бит озатып торалар. Май заводыннан туп-туры фронтка китәди. Әти сөйләде. Biz менә Марида вакытта. Аны Фатих бүлдерде. Марида, иртәнгә кадәр ничек түзәрбез? Көндезге 12дә бер калай кружка тары шулпасы ашаган көй бит без. Күпме шаптык? Ул ашу белән Фәйзгә карады. Ашның килмәвенә әйтерсеңлә Фәйз гаепле иде. Фатих авыр сулады. Аяныч тавыш белән. Эх, малайлар, бер телем ипи белән бер савыт катык ашасам, үлсәм дә үкенмәс идем, диде. Ислам аның белән килешкәндә әйтте, әмма мәсьәләне зурданрак куйды. Юк, үләсе булгач аны яхшырак ашарга кирәк. Бер табак итле бәрәңге, бер бөтен ипи ашагач дисәң инде. Анда ичмасам, ахырдан үлсәң дә ярый. Фәйз аларга каршы төште. Аңа ябык, юка малайга гомер кадерлерәк. Бер ашау өчен генә ул аны бирергә риза түгел иде. Шуңа күрә ул каршы төште. Бер савыт катык өчен үләргә дә, колхоз сыерын савып сөт эчәргә дә ул риза түгел иде. Юк, егетләр.
Колхоз сыйырының сөтін сауып ішкен деген данны көтерәсім yok. Менә біз Марида бір вақыт шулай урманнан ашығып қайттық. Иптәш малай белән, Миклай белән, Нурсылада тұрған вақытта. Қайттық, безнең өйдә дә кеше юк, аларныкында да. Әйдә ди Миклай, безнең ышырымга миник. Менеп китте. Мин аста торам. Біраздан иштем, Федя, ура, пура! Дип кычкыра бу. Мариша мында кил дигән сүз. Мендем, минсәм, ышырма киштәсенә элеп куйган колбасалар. Біләк юанлыгы булыр. Киштә буйлап тизгәннәр. Андагы хушис, андагы сарымсаклы ит исе. Берсен үзеп алды Миклай. Сындырды, ашый башладык. Аның тәмлелеге. Беләсезме аннан нинди тәм килә? Нинди тәм килгәнне Фәиз әйтеп бетерә алмады. Кинәт борыны белән ушак янындагы көлгә барып кадалды. Фәиз әсәренеп торып басты, иптәшләренә карады. Фәизгә арттан китереп сугучы Фатих икән. Фатихның күзләр алмашынган иде. Ялганлама, дип шырылдады Фатих. Югыл, булмаган анда колбаса. Каян килсен ул сугыш вакытында? Ник булмасын? Дип шәрилдәп ябышты Фәиз. Ник булмасын? Аны сугышка кадәр үк ясаганнар. Беләсеңме? 5 ел торган колбаса нинди була? Авызга алгач үзе эреп китә. Беләсеңме аннан нинди тәм килә? Шул мәлдә Фәиз ушак яныннан сүрлегеп тагын барып төште. Аның өстенә мәчедәй сикереп ислам кунды. Исламның йодрыклары юмарланган иде. Син падла! Ислам 1 елны ФЗОга китәм дип комиссиялар турып йөргән малай. Шуңа күрә сүзнең төрлесен белә. Син 5 елга шыдамый колбаса, шири ул. Шереми, менә безнең Марида. Фәиз сүзен тагын бетерә алмады. Туб орнына тәгәрәп, аның янына Фатих сикерде. Сикерде һәм килгән хуттан авызына шәпәп җибәрде. Маридамы? Колбасамы? Менә сиңа колбаса, менә сиңа тәбикмәк. Ул Фәизнең өстенә менеп утырды. Ялганлама! Каяндыр таң беленгән сыман иде. Әмма таң беленәсе якны уршык төсле озын кара булыт каплаган. Шуңа күрә таң бүленеп калган сыман һәм мәңгегә атмаячак сыман иде. Ушак янында гына Җәләли агайның дилянкадан чыгарган утын штабеле. 2 кубометрлап булыр. Ши усак. Ислам пәкесен алып, шуны кайызлый башлады. Кайызлаган кабыгын кабып карады. Берәр капкаш, ярсып, ши усакны тунарга киреште. Бар, кәтилүкне алып кил, диде ул Фатихка. Ә син, ялган капшыгы, ушакны дөрләт. Менә дигән бутка ашатам мин сезгә. Урман кыюсының суында усак кайрысы тиз пеште. Бераз туз да сипкәч, ниндидер шома, кайнар, йомшак масса ашарлык ризыкка әйләнде. Агач кашыклар белән берәр тапкыр авыз иттеләр. Берәр шүмеш кенә сөт савы баласы булган, пу, диде Ислам төкеренеп. Аның белән генә хөкүмәт үлмәс иде әле. Сөте булса, менә дигән ризык буласы бу. Хөкүмәт өчен кем кадерлерәк? Бер шүмеш сөтме, әллә 3 егетме? Без мужит шушы төндә исән калсак, үскәч әллә кемнәр булырбыз әле? Мужит менә шушы урманның лесничие, шушы колхозның председателе булырбыз? Бу сүзләрне ул Фәизгә карап әйтте. Әмма Фәиз барысын да онытып, инде тагын жанланган нәрсәдер сөйләргә җыена иде. Ә без Марида шакта хуҗа хатын бәйрәм көнне сөт белән майдагыны таба күмәче пешерә. Зур да түгел, әнә Исламның кашыгы зурлыгында гына күмәч. Майлы табада. Итегене тотып урамга чыгып китәбез. Бер тамчы ашыйсы килми. Беләсезме нишлибез? Тәгәрмәш итеп тәгәрәтеп уйнабыз. Ие, билләһи, кояштыр, җир йотсын менә. Юктыр, диде Фатих авызыннан лайлалы кайнар кайрыны тартып чыгарып читкә ыргыткач. Булмас. Ялганлыйсың син. Майтри малай, изәм бит мин сине. Фәиз исә эшнең кая барганын һаман аңламый иде. Шәрилдәп бәхәскә керде. Юк, билләһи менә, майда пешкән күмәчне урам уртасында тәгәрәтеп, Миклай белән, ул өйдәге май күмәче дисеңме, табак тулы. Җитте, үтерәм мин сине, дип яшь үгездәй акырып Ислам урыныннан торды. Үтерәм, җир йөзендә бер ялганчы ким булыр. Фатих та сикереп торды. Майтри, күмәчне тәгәрәтәләр димени, ризык бит ул, бирермен мин сиңа.
башыңны қолтық астына қыстырып ауылға қайтарып жиберем бит хәзер. Күмәшне тәгәрәтергә. Кара син аны. Фатих тагын Фәйзнең авызына соқты. Сугу тавышы исламның да канын кузгатты. Каныма тыз салдың малай. Сиекләреңне тубалга тутырам бит хәзер, дип җикеренде анысы. Ник ялганлыйсың син, Фәйз капланып ятты. Ара-тирә аның үксеп илаганы гына ишетелә. Мин сезгә каршы кул да күтәрмим, бер дә. Мәгез, кыйнагыз, сез икәү. Түлке мин дөресен сөйлим. Колбасын ашадык, күмәчне тәгәрәттек. Миклай белән. Тәгәрәттегезме? Ашадыгызмы? Менә сиңа. Биттең син булай булгач. Фатих кызган иде. Ул үзен үзе белештерми, Фәйзне кыйнады. Ул төн бик озын булды. Таң атмады да атмады. Ислам арада гәүдәгә тазарагы иде. Аның кинәт кенә эше бара башлады. Ул бөгәрләнеп Фәйз янына барып егылды. Җирдә тәгәрәп йөрде. Ара-тирә ул тәгәрәп Фәйз янына ук килеп җитә. Инде бераз гына яктыра башлаган. Шул яктылыкта Фәйзнең шешкән иреннәре, кара кигән йөзе күренә. Соңгы тапкыр Фатихның кулы гел бит тирәсендә йөрде шул. Фәйз авыр ыңгырашып ята, үзе берәүгә дә берни әйтми иде. Таң атса килер ул, тик аш суынган булыр инде. Аңа эләгә инде моның өчен. Председатель белми инде безнең ни хәлдә икәнне. Синең өчен авыртамы? Түз, Зафермы килсә, бер чүмеч сөт бирми калмас, дип ул бераздан исламны юата башлады. Әйтерсең берни дә булмаган. Ой, үлем! Эшем! Үлем! Монысы Фатих тавышы. Фатих җиргә утырган, күзләрен ямсызләтеп, бүре баласы сыман күккә карап үкрә иде. Тик Фәйзнең генә кыйналгангамы, эше авыртмады. Әмма аның яңак сөякләре бик сызлый. Аскы ирен бияләй булып басылынган, күз төбе шишеп килә, кыза сулкылды иде. Таң атмады да атмады. Ул заманнан бирле 30 ел вакыт узган икән. 30 ел эчендә ниләр булмаган. Фатих белән Ислам шул 30 елда армия хезмәтен үттеләр, кайткач, улгайып кына кичке мәктәп тәмамладылар, аннан икесе дә читтән торып югары белем алдылар. Фәйз исә армия хезмәтенә яраксыз табылды. Сәбәбен һич әйтмәделәр. Военкоматның бөтен эше аны рентген юлында йөртү булды. Гамәли карт үзенең алтын кулларына авылда эш беткәч, озак баш ватып тормады, авыл читендәге кайынлыкка сәфәр кылды. Фәйз үсте, егет булды, финанс-экономика институтына кереп, аны тәмамлады, шәһәрдә эшкә калды. Хәзер депутатлык дисеңме, орденмы, грамотамы, барысы да аныкы. Хәер, Ислам белән Фатих та зур кешеләр хәзер. Ислам турында ничә тапкырдыр инде газеталарда яздылар, ничә мәртәбә аның совхоз кырларыннан телевидение тапшыруы булды. Фатихны әйтәсе дә юк, нишләп йөреш? Менә Совминга чакырдылар әле. Кая барыш? Краснодарга семинарга. Шәп икән. Шәп сиңа, тәҗрибә уртаклашып чыгыш ясыйсы бар. Гел шулай. Нигәдер бу төндә озын булып чыкты. Җәен инкубатор чибин кабарга һич тә ашыкмады. Таң атарга ерак иде әле. Ислам көне буе басуда йөреп арыган иде, йокыга ауша башлады. Төн салкыны керде. 50 грамм гына авыз итмибезме? Диде ул Фәйзигә юаш кына карап. Исәбе шуны авыз иткәч, теге авыр мәсьәләне кузгатып бер сөйләшү иде. Фәйзи исә нәкъ теге вакыттагы кебек якын да килмәде. Организмың ял итсен бер. Балык тотканда каян чыккан гадәт ул, диде. Исламның әлбәттә машина эчендә анысы да бар иде, әмма Фәйзи сүзеннән чыгарган намусы җитмәде. Фатих гадәте буенча бераз җиңеләеп маташты. Ничек инде ул? 3 дус, 3 яшьтәш бергә очрашкач, табигать кочагында фәлән төгән дип тел шомарта башлаган иде, туктап калды. Фәйзи гомер буе аларга намус сакчысы ролен үтәгән Фәйзи үз сүзеннән бер дә чигенердәй күренми иде. Нәкъ теге вакыттагы кебек. Мин бер ярты сәгать шерем итеп алыйм, диде Ислам палаткага таба ауратлап. Фәйзи дус дневалит итәргә каршы булмаса, мин дә 1-2 мең секунд кына ятып торыр идем, диде Фатих та.
15 көн инде юнлі йоқы күргән юк. Фәйзи үш кармак янында калды. Калкавычны кыймылдатучы булмады. Хәер, моның кирәге дә юк иде. Иң кирәге ихтимал инде эшләнгән иде. Теге замандагы озын төннән бирле аларның бер генә тапкырда шулай очрашып, бергә төн уздырганнары юк иде. Менә бүген шуңа ирешелде. Ничектер жан җылынып китте, кан тамырлары киңәйде. Соңгы елларда даими рәвештә сизелеп торган буыннар сызлавы, баш авыртуы бетеп калды. Тән җиңеләйде. Туктале, шуңа ирешкәч тагын ни кирәк? Елга суының патшасы шома, әмма бер катлы юләр җәен балыгын нигә дип яшәүдән мәхрүм итәргә? Ислам белән Фатих бираздан безне уятырсың, җәен балыгы таң җилендә камышлар селкенә башлаганда каба диделәр. Бүген таң тиз атмас әле. Әнә, көнбатыш ягыннан ялкау гына җил исте. Еракта, әллә кайда гөрелдәү ишетелеп алды. Талгын җилгә камышлар шыштырдашып куйды. Фәйзи кармак җипләрен судан чыгарды. Палатка янына килде. Палатка эчендә тигез ритм белән гырлаган тавыш Исламныкы иде. Фәйзи аның аяк очына утырды. Менә бит, әйбәт уйланды әле бу. Нәкъ 30 елдан соң. Нинди юнле егет бу Ислам. Хәер, безнең яшьтәшләрнең бөтен буыны шулай булып чыкты. Безнең яшьтәшләрне кая куйсаң да була. Безнең буында эшлексезләр, ялкаулар, эшкишеләр, семья бозучылар юк. Исламның ничә ел инде яшьрәк егетләр җитәкләсен дип урын басарлыкка төшәсе килә. Әмма совхоз халкы җибәрми. Дөрес, бер елны Исламны халык сизми дә калды. Авыл советы сессиясендә совет председателе итеп сайлаганнар иде. Ул вакытта әле совхозга әйләнмәгән, колхоз вакыты иде. 2 ел узганында көтмәделәр, колхозның отчет сайлау җыелышында халык ай-вайга да карамастан Исламны яңадан бер тавыштан председательлеккә күрсәтте. Ул вакытта Ислам 2 көн буе 2 постта бер үзе торып калды. Аннан ашыгыч авыл советы сессиясе җыйдылар һәм башка эшкә китү сәбәпле Исламны авыл советы председательлегеннән азат иттеләр. Фәйзи авылга кайткалап йөри. Буларны белә иде. Тыныч йокы, дускай. Сиңа монды ял бик сирәк эләгәдер. Фатих исә палаткага кирип тормаган. Газикның арткы утыргычына сузылып яткан да аякларын ачык ишектән салындырган. Теге вакыттагыча тыныч, тавышсыз йоклый. Әмма аның йокысы бик зирәк. Аз гына шылт иттеңме, ул уяна. Сандугач йокысы. Җиңел холыклы кешеләрнең йокысы шундый була. Фатих җиңел, тиз кыза, тиз сүнә. Телгә дә җыр, тиешле сүзне вакытында таба, әйтә белә. Бер вакыт аның хуҗалыгын карарга үзәктән зур начальник килгән. Икмәкнең ишелеп уңган елы, элеватор эшкәртеп бетерә алмый. Ишек алдында сары гәрәбә тавы, бодай кешеле барлыкка килә. Явымнар башланса, ят та үл. Борчулы вакыт. Үзәктән килгән иптәш Фатих белән бодай тавы янында басып тора һәм булай ди. Менә минем өстә шундый ашык таулар 200-дән артып китте хәзер ди. Менә син минем шәчләремне кара. Синдә әле хыянәтчел ак кылның заты да юк. Иптәш начальник, ди Фатих уйлап та тормыйча. Баш андый түгел бит, шәчне агарта торган түгел ул. Фатих гел шулай. Авыр вакытта да ыңгырашмыйча эшли, оптимист булып кала. Көлә белә. Аның мышнаганы да ишетелми. Йоклыймы ул машина эчендә, әллә уйланып ятамы? Әмма Фәйзи үзен белеп тора. Бүген йоклый алмаячак ул. Бүгенге төннең озын булуын тели ул. Көнбатыштан тагын гөлдерәү ишетелде. Камышлар тагын сөйләшеп алдылар. Сүнеп барган ушакның иссе киленә шыш-пыш килеп яңгыр тамчылары төште. Көн яктан төн якка кадәр булган шәфәкне иңләп, кара зәңгәр булыт каплаган һәм тоташ мәхәббәт дивар булып акрын гына монда таба килә иде. Фәйзи ушак янындагы брезентка шалкан ятты. Битенә сирәк вак тамчылар төшеп кытыклый, күзне, колакны кычыттыра, әмма баш астына салган кулларны аласы, кыймылдыйсы килми иде. Җир сулый, елга камышлары серләшә, күк гөрелти-гөрелти бу якларга булыт куа. Дымсу җил әйләнә тирәдәге бөтен нәрсәне, суны, камышларны, үләннәрне сыйпап уза, иркәли, сөя иде. Инде яктырырга да вакыт җитте.
Әмма Фәйзи бу жылы төннең озаккарак сузылганын теләде. Аның күңелендә моңарчы кичермәгән исемсез бер хис туды. Ул хис әле бәя бирерлек дәрәҗәдә формалашмаса да, мәгәр аңа инде бер нәрсә ачыкланды. Бу жылы төн учак янында кара-каршы утыру аларның өчесенең дә кан тамырларында 30 елдан артык йөргән кирәксез таш бөртеген эреткән. Һичшиксез эреткән. Булар өчесе дә бу төндә табигать балалары булып калганнар. Дөньяның бөтен мәшәкатен, ыгы-зыгысын онытып, табигать кочагына сыйынганнар иде. Канны сафландыра, сулышны иркенәйтә торган гөрелтү һаман якынлаша иде. Каны, йөрәге тынычланган Фәиз дә зур канәгатьлек хисе белән күккә карап ятты. Аңа палатка эчендәге исламның җиңел гырылдаганы да, машина эчендәге Фатихның ара-тирә әйләнгәләп алганы да ишетелә иде. Йөрәк тынычланды. Акрынлык белән куе, тоташ йокы басты. Бу төн бик озын булыр ахрысы. Таң тиз генә атмас әле. Йөрәк тибүе нигәдер һаман акрыная. Кармакларны тикшерергә дип таң атканда гына турып баскан Фатих бер мәлгә тынсыз калды. Фәиз шалкан яткан, кулларын күкрәк өстендә кушырган, ияге ышлайган, йөзе киндер кебек аппак иде. Кара болытлы таңда куе яшел ширәм өстендәге бу ак йөз бөтен кешелек җәмгыятенә әйтер сүзе бар сыман үзенә игътибар сорый кебек иде. Алмаз Гәрәев укыды.